Әдәби тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга рус язучысы Константин Паустовскийның «Телеграмма» дигән хикәясе буенча эшләнгән радио тамаша тәкъдим итәбез. Җәүдәт Дарзаман инсценировкасы. Тамашада катнашалар: алып баручы Шәүкәт Биктимер, Катерина Петровна, Гәүһәр Камалова, Настя, Дания Нурлы, Тихон, Күрше карты, Фуат Халитов, Тимофеев, Рауил Шәрәфи, Першин, Ринат Таҗетдин, карт рәссам Илшат Юмагулов, Маняша Наиля Ибраһимова, кассирша Галимә Ибраһимова. Октябрь кирәгеннән артык салкын һәм явымлы килде. Такта түбәләр каралып чыктылар. Бакчадагы чуалышып беткән үләннәр җиргә ауды. Койма буендагы кечкенә көнбагыш кына әле һаман чәчәк аталмыйча газаплана иде. Елганың аръягыннан болын өстенә авыр болытлар агыла. Алардан үҗәтләнә салкын яңгыр сибәли. Юллар тәмам өзелде, һәм көтүчеләр болыннарга көтү чыгармый башладылар. Катерина Петровнага иртән торулары тагын да читенләшә төште. Көн сайын бер үк күренешне, ягылмаган мишләрнең ачы исе сеңгән бүлмәләрне күрү ифрат авыр һәм газаплы иде аңа. Бәлки бүлмәләр артык караңгы булгандыр, Катерина Петровнаның күзләренә кара су җыела башлагандыр. Бәлки вакыт узу белән картиналар уңап, төссез хәлгә килгәннәрдер. Менә бу әтисенең портреты булуын, менә бу кечкенәсе алтын рамлысы рәссам Крамской бүләк икәнен ул инде хәтерләп кенә белә. Әйе, Катерина Петровна моннан бик күп еллар элек әтисе салган иске йортта гомеренең соңгы көннәрен кичерә иде. Аның янына һәр көнне күрше кызы Манюшка керә. Һәр көнне йөгерә-йөгерә куйдан су ташып, идән себереп, самовар куеп йөргән бу кызга Катерина Петровна җыелган иске перчаткалар, тәвә кош каурылары бүләк итә. Булар миңа нәрсәгә? Аламашым әллә мин? Син аларны сат. Ярар. Алыйм инде алайса. Чүпрәк-чапрак җыючыга тапшырырмын. Шулай диде, Манюшка кайтып китә. Аннан соң, тагын сирәк кенә булса да, янгын каланчасыннан каравылчы Тихон кереп хәл белгәли. Ул кайчакларда бөтенләй бер файдасыз эшләр эшләп ташлый. Карчыкны жәлли, шуның өчен эшли янәсе. Шулай булса да, ул йорт эшләрендә кирәкле кеше. Бакчадагы курган агачларны кисә, аларны турап утынга яра, һәм киткән чакта һәр вакыт бусагада туктап, ишек яңагына сөялә. Ни хәлләрегез бар, Катерина Петровна? Настя хат язамы? Хәбәр юкмы? Катерина Петровна дәшми. Ул
диванда тавыш-тынсыз гына утыра бирә. Кран күн редикулиннан саргайып беткән ниндидер кәгазьләр актара. Ә Тихон исә бу сәгать төбендә ни эшләргә белми таптанып тора да, җавап ишетмәгәч телгә килә. Я, Екатерина Петровна, мен китим инде булмаса. Ярый, хайыр алсын. Бар, Тише. Бар. Ходай исәнлек бирсен үзеңә. Ишекне сак кына ябып, Тихон чыгып китә. Екатерина Петровна шапырт кына елый башлый. Шомлы җил тәрәзәләр артында шәрә ботакларга бәрелеп, сызгырып, агачтагы соң яфракларны йолка. Өстәлдә калтырана сукыр лампа яна. Әйтерсең, ул бердән-бер тере җан ясиде бу ташландык йортта. Шушы хәлсез ут теленнән башка Екатерина Петровна таңга кадәр дә яши алмас кебек иде. Төннәре дә йокысызлыкның үзе кебек авыр һәм озын иде аның. Юылмаган тәрәзәләр аша таң нурлары бик акырын, торган сайын соңгарак калып сирпелә. Рамнар арасындагы мама өстенә сибелгән узган ел яфраклар куырылып, каралып беткәннәр. Екатерина Петровнаның инде бер генә якын туганы да калмаган. Бердән-бер кызы Настя бик еракта, Ленинградта яши. Соңгы тапкыр моннан 3 ел элек кайтып киткән иде. Хәзер Настяда әни карчык кайгысы юклыгын Екатерина Петровна яхшы белә. Аларның яшьләрнең хәзер үз эшләре, үз мәнфәгатьләре, үз бәхетләре бар. Комачауламавың хәерле. Шундыктан Екатерина Петровна Настяга бик сирәк яза. Әмма аның турында уйлаудан бер генә сәгатькә дә туктаганы юк. Настя хатны бөтенләй язмый диярлек. Әмма 2 айга бер тапкыр яшь почтарь Василий Екатерина Петровнага кызыннан акча китерә. Екатерина Петровна имзасын куйганда, ул аның кулыннан тотып тора. Югыйсә карчыкның бөтенләй тиешсез урынга кул куеп җибәрүе бар. Василий китә. Екатерина Петровна акчаларны кулына тоткан килеш диванда утырып кала. Аннан соң ул күзлекләрен киеп ала һәм почта кәгазендәге бер-ике авыз сүзне кат-кат укып чыга. Бер сүзләр, эш күп, кайту түгел, юнны хат язарга да вакыт юк. Эй, бала. Кәгазьләрне сак кына санап карый. Бу акчалардан Настяның хушбуй исләре килә кебек аңа. Картлык үзенекен итә күрәсең. Карчык ул акчаларның Настя кулында бөтенләй булмавын исенә дә китерми. Ничектер октябрь ахырларында шулай бер көнне кемдер озак итеп бакча артындагы кичкенә капканы шакыды. Югыйсә, моннан берничә ел элек үк кадакланган иде инде ул капка. Екатерина Петровна борчыла башлады.
Башына жыл шәлем бүркәнде, өстенә киенде. Һәм быел беренче тапкыр урамга чыкты. Ул бик акрын, капшанып диярлек атлады. Салкын һаваның башын әйләндерде. Онытылган йолдызлар үткен караш белән җиргә текәлделәр. Кыйлган яфраклар аяк атларга кымачаулыйлар иде. Ниһаять, Катерина Петровна капка янына җитте һәм ярым пышылдап сорау бирде. Кем бар анда? Әмма койма артында берәү дә җавап кайтармады. Колагыма гына ишетелгәндер, ахрысы. Аерым ачык шакыганнар иде кебек. Катерина Петровна кире борылды. Кинәт аның тыны кысылды. Һәм ул карт бер агач янына туктады. Менә ул салкын һәм юеш ботакка тотынды. Бу агачны, әлеге карт чаганны Катерина Петровна кыз чагында үзе утырткан иде. Ә хәзер исә ул чаган салкыннан бөкшәйгән, күшеккән, бөтенләй ялангач калган. Китәр урыны да, җил яңгырлы бу көзге төннән ышыкланыр почмагы да юк иде шул мескен чаганның. Чаганны бик кызганды Катерина Петровна. Аның кытыршы кәүсәләрен шул кәүсәләрдәй кытыршы куллары белән бик озак иркәләп, сыйпап торды. Ә өйгә кергәч, кызы Настяга хат язарга утырды. Акыллым минем. Бу кышны мин инде исән сау гына чыга алмамдыр, ахрысы. Бер генә кичкә булса да кайтып күренсәң иде, балам. Күзләрем талганчы карар идем үзеңә. Кулларым талганчы иркәләр идем. Мин хәзер шул хәтле картайдым, шул тикле хәлсезләндем, балам. Миңа инде йөрү түгел, хәтта ятып яки утырып торуда бик авыр. Үлем миңа юлны бөтенләй онытты, ахрысы. Акчабыз да кырый, ул бөтенләй үзгә хәзер. Хәер, рәтләп күрмим дә мин аны. Көз бик начар килде быел. Шундый авыр, бөтен гомерем минем шушы бер көздән кыскарак булгандыр кебек. Ниндидер бетмәс текәнмәс авыр көз быел. Итекче кызы Манюшка бу хатны почтага илтте. Аны тартмага салганчы бик озаклап капшап карады. Ичендә нәрсә бар янәсе. Әмма кыз берни дә күрмәде. Хатта бары тик ниндидер сискәндергеч бушлык иде.
Настя художниклар союзында секретарь булып эшли. Эшенең исәп-хисабы юк. Конкурслар уздыру дисеңме, күргәзмәләр оештыру дисеңме, берсе дә аның катнашыннан башка булмый. Катерина Петровнаның хатын Настя эш вакытында алды. Һәм хатны ул укымыйча гына сумкасына салып куйды. Эштән соң укырга ниятләнде. Катерина Петровнадан хат алган чакларда Настя җиңел сулап куя. Хат яза икән, исән димәк. Әмма һәр хат гүя кызны ни хакындадыр гаепли, нәрсә өчендер үпкә белдерә кебек иде. Һәм кызның күңеле әрни, бәгыре сыкрана башлый. Эштән соң Настяның Тимофеев фамилиялы яшь скульптор мастерскойына кирип чыгасы бар. Егетнең эше, тормышы белән танышып, бу хакта союз идарәсенә җиткергә тиеш ул. Нигә дисәң, Тимофеев эш урынының ифрат салкын булуыннан, гомумән рәхәтләнеп эшләргә мөмкинлек бирмәүләреннән һәм үзенә карата булган игътибарсызлыктан зарлана. Настя шәһәр мәйданнарының берсендә көзгесен чыгарды, пудр ягынды да елмаеп куйды. Аксыл чәчләре һәм зур салкын күзләре өчен рәссамнар аны юкка гына Сольвейк дип йөртмиләр иде шул. Ишекне Тимофеев үз ачты. Кечкенә, тәвәккәл, усал. Ул пальтодан. Муенына калын шарф ураган, ә аякларында хатын-кыз итекләре. Әлегә сүзегез, шишмәгез юкса тыңларсыз. Менә алар караңгы коридордан уздылар. Берничә баскыч югары күтәрелделәр һәм мастерскойның тар гына ишеген ачып эшкә керделәр. Бүлмәдә коры мисаңкый. Идәндә юеш мәте тутырылган мишкә янында керосин көтүти. Станокларда өсләренә юеш чүпрәкләр ябылган скульптуралар. Киң тәрәзә артында кар бөтерелә һәм ул неба өстен аксыл томанга урый. Үзе исә елгага төшеп, тынык суда эри бара. Тәрәзә рамнарына сыланып җил сызгыра. Бүлмәгә үтеп, идәндәге иске кагаз кисәкләрен кыймылдата иде. Ходаем, нинди салкын. Бу мәрмәр барельефлар әллә үзләре дә салкын тарталар инде. Менә, хозурланыгыз. Гаҗәп, ничек тончакмыймдыр мин бу ай өнендә. Першин мастерскойында нә калориферлардан шундый җылы бара, Сахара сахрасы диярсең. Сез нәрсә, Першинны яратмыйсызмы әллә? Үзешчән, һөнәрче. Аның сыннарында да фулбаш урынына ниндидер кием илгечләре. Аның колхозчы хатыны киндер алъяпкычлы таш карчык. Аның эшчесе неандерталь кешесенә охшаган. Сыннарны агач күрәк белән авали. Хәйләкәрлеккә җан кисәккә шәем хәйләкәр, кардинал шикелле. Миңа үзегез эшләгән Гоголь сынын күрсәтсәгез икән. Менә бу яккарак чыгыгыз. Түгел, анда түгел. Мондарак килегез. Хәзер менә бу пишмакка басыгыз. Менә шулай. Тимофеев сыннарның берсеннән юеш чүпрәкләрен алып, сынны әле бер яктан, әле икенче яктан бик җентекләп күзәтте һәм ниһаять керосин янына шүгәрәп кулларын җылтырга кириште. Менә ул безнең Николай Васильевич. Хәзер карасагыз да була. Настя калтыранып китте. Аны үтәли күреп, ышлы борынлы, гаҗәеп таныш кеше көлемсерәп тора. Настя сынның нечкә чигә тамырларына кадәр шәйләде. Сумкадагы хат һаман да укылмаган бит әле. Сәйскан, диде Гогольның үтәли чыга торган күз карашы. Я? Нәрсә? Җитди агай шулай бит. Искиткеч. Бу чынлап та гаҗәеп. Гаҗәеп имеш. Барсы да шулай гаҗәеп, искиткеч дигән була. Першинда, Матешта, төрле комитетлардан килгән төрле белгечләр дә. Тик ни файда? Монда шәп,
Әтігінде минем жазмышым скульптор буларак хал ителгәндә першин ниндидер юк барлыгыдар һәм вассалам. Эшлисең, төн йокларыңны калдырырсың. Тик барысы да юкка. Югыш мәтедән кулларым ревматизм алды. 3 ел буена Гоголь турындагы һәр сүзне инә күзеннән үткәрәм. Төшкә дуңгызлар керә хәтта. Менә булар барысы да Гоголь турында. Нәрсә? Куркыттым әллә бераз. Гафу итегез, кадерлем, әмма валлаһи әгәр кирәк булса, мин сугышырга да әзер. Яралайса. Сугышырга булгач сугышырга. Тимофеев нык итеп аның кулын кысты. Һәм кыз бу талант иясен ничек кенә булса да билгесезлектән коткарга кирәк дигән катгый фикергә килеп кайтып китте. Художниклар союзына кайткач, председатель белән узак сөйләште ул. Кызып та киткәләде. Тимофеев хезмәтләреннән кичекмәстән күргәзмә оештыру кирәклеген исбатларга тырышты. Өстәлгә карандашы белән шакып, председатель шактый гына икеләнеп торды һәм ниһаять ризалашырга мәҗбүр булды. Настя өйгә кайтып, бүлмәсенә кергәч кенә әнисенең хатын укыды. Бу кышны мин инде исән саугына чыга алмамдыр ахырсы. Бер генә кичкә булса да кайтып күренсәң иде балам. Күзләрем талганчы карар идем үзеңә. Кулларым талганчы иркәләр идем. Хәзер анда ничек кайтасың? Бу кадәр эшне ярты елда ничек калдырып китмәк кирәк? Аның күз алдына бихисап юл мәшәкатьләре килде. Шыгрым тулы поездлар, дыңгырдык арба, корыган бакча, әнисенең котылгысыз күз яшьләре, бер-беренә бер тамчы су шикелле охшаш күңелсез авыл көннәре. Һәм кыз хатны язу өстәл тартмасына салып куйды. Настя ике атна буена Тимофеев күргәзмәсен оештыру белән мәшгуль булды. Шушы кыска гына вакыт эчендә ул үз сүзле скульптор белән әллә ничә тапкыр әрләшеп, әллә ничә тапкыр килеште. Тимофеев үз хезмәтләрен күргәзмәгә ниндидер бер зәһәр елмаю белән озатты. Әйтерсең, ул аларны үлемгә хаким иткән. Әйтерсең, аныкын түгел, Настя иҗатының күргәзмәсен оештыралар иде. Барып чыкмас бу эшегез, кадерлем минем. Вакытны гына суга салам, валлаһи. Настя башта шыгырыннан чыгарды булып кызды, үпкәләде. Тик буларның барысы да егетнең артык горурлыгыннан килүен, Тимофеевның күргәзмәгә шиксез шат булуын аңлагач кына бераз тынычлана төште. Күргәзмә кичкырын ачылды. Тимофеевка тагын нидер ошамады. Ул ачуланды. Скульптураны электр яктысында карап булмый дип сөйләде. Үле яктылык, үтергеч ямансулык, керосин булып, керосин да яхшырак яктырта. Нинди яктылык кирәксең сезгә, кире биткән бәндә? Шәм кирәк, шәм. Гогольне электр лампасы астына ничек куйма кирәк. Абсурд лабаса бу. Абсурд. Ачылышка скульпторлар, рәссамнар килде. Әгәр дә аларның сөйләшүен нинди дә булса бер чит кеше тыңлап торса, Тимофеевның эшен мактыйлармы яки ямандыйлар микән аңлап та бетермәс иде бәлки. Әмма күргәзмәнең уңыш казануын Тимофеев яхшы аңлый иде. Ярты сүздән кабынып китәргә торган шал чәчле рәссам ирләрчә нык сугып Настяның кулын кысты. Рәхмәт, Анастасия Семеновна. Тимофеевны якты дөньяга сез тартып чыгаргансыз дип ишеттем. Яхшы эшләгәнсез. Югыйсә бездә
Үзегез беләсез, рассамга игътибар турында, сизгерлек һәм кайгыртучанлык турында лыгырдаучылар күп. Эшкә керешсәң, буш сүзгә барып төртеләсең. Рәхмәт. Тагын бер кат. Рәхмәт. Fikir alыşı başlandı. Күп сөйләделәр, мактадылар, кызып киттеләр. Карт рәссам тарафыннан әйтелгән сүзләр һәрбер чыгышта кабатланды. Барысы да кешегә игътибар кирәклеге турында, хаксыз рәвештә ынтылган яшь скульптор хакында сөйләделәр. Тимофеев украйып паркетка карап утыра һәм чыгыш ясаучыларны астан гына күзәтеп, аларның сүзләренә ышанырга да, ышанмаска да белми иде. Ишектә Рәссамнар союзының курьеры Даша күренде. Ул төрле ишаралар белән Настяга нидер аңлатырга тырыша иде. Настяның янына килде һәм тегесе гаепле кешедәй уңайсызланып, аңа телеграмма сузды. Нәкъ бу вакытта Першин сөйли иде. Безнең көннәрдә кеше турында кайгырту безгә эшләргә һәм үсәргә ярдәм итә торган гүзәл чынбарлыкка әверелә бара. Бездә Катяның хәле начарланды. Тихон. Бу игътибарның якты чагылыш табуын сезгә әйтүем белән чиксез бәхетле. Бу миңа булмаска тиеш. Ул телеграмманың адресына карады. Юк, телеграмма аңа иде. Кәгазь тасмадагы нечкә генә басма хәрефләрне аермачык күрде. Заборье дип язылган иде. Мин иптәш Тимофеев күргәзмәсен күздә тотам. Бу сүзләрем җитәкчеләргә үпкәләү булып кабул ителмәсен. Әмма әлеге күргәзмә өчен без тулысынча союзның гади бер хезмәткәренә, безнең сөеклебез Анастасия Семеновнага бурычлыбыз. Першин Настяга баш иде һәм зал алкышларга күмелде. Настя югалып калды, кирпекләрен яшь тамчылар ишлатты. Кемдер аның кулына кагылды. Ул әлеге кызу канлы карт рәссам иде. Ул имарланган телеграммага ымлады. Нәрсә, берәр күңелсезлек бармы әллә? Юк. Бер таныш кыздан шунда. Алай гына булса, бик яхшы. Барысы да Першинне тыңлыйлар. Барысы да аңа төбәлгән. Әмма Настя үзендә кемнеңдер авыр, браулый торган күз карашын тойды, ләкин башын күтәреп карарга кыймады. Кем булыр икән бу? Әллә берәрсе чынлап та систем икән? Нинди мәгънәсезлек. Тагын нервлар какшап куйды бара шул гына. Ул зур кыенлык белән күтәрелеп карады һәм шундук карашын читкә барды. Мыскыллы елмаеп, аңа Гоголь карап тора. Шу, Настяга гына шулай тоелдымы әллә? Тимофеев эшләгән Гоголь сыны теш аралаш кына, әмма бөтен залга ишетерлек итеп Настяга пышылдады. Эх, син. Настя корт чаккандай сикереп торды да коридорга чыкты. Аскы катка чыгып тиз генә киенде һәм урамга йөгереп чыкты. Бурап епшек кар ява. Исакиев соборын салкын сарып алган. Ачулы күк йөзе шәһәр өстенә, Настя өстенә, Нева өстенә иңгәннән иңә бара иде. Акыллым минем. Бу кышны мин инде исән сау гына чыга алмамдыр ахырсы. Бер генә кичкә булса да кайтып күренсәң иде балам. Күзләрем талганчы карар идем үзеңә.
Бахрым, бірден бірім. Настя Адмиралтейство қашындағы бақшаның бір отырғышына келіп отырды, һәм үзгәләнеп, елап жіберді. Yüzüne sargan qar irib, көз яшьләр белән буталды, һәм битләре буйлап тәгәрәде. Настя салкыннан калтыранып куйды, һәм кинәт бер нәрсәне аңлады. Күңелсез Заборьедагы барысы тарафыннан да ташланган, тәмам таушалган әнисе кебек, аны бер кем дә яратмый иде бит. Шул инде хәзер. Моннан соң мин бер кашанда әниемне күрә алмам. Соңгы бер ел эчендә бу якын һәм гаҗәеп ягымлы әни сүзен Настяның беренче мәртәбә телгә алу иде. Менә ул урыныннан торды да мәрхәмәтсез рәвештә йөзне камчылаган кар буранына каршы китте. Тормышымда синнән башка бер кемем дә юк бит минем. Бер генә якыным да юк. Һәм булмас да. Өлгерәс иде. Тик күрсен генә иде мине. Тик гафу гына итсен иде. Настя Неба проспектына, шәһәрнең тимер юллар станциясына чыкты. Әмма ул соңга калды. Билетлар сатылып беткән иде инде. Настя касса каршында тора. Аның иреннәре дерелди. Бер-ике сүз әйтүгә елап җибәрәчәген сизенеп, ул бөтенләй сөйләшә алмый. Күзлек кигән олы яшьтәге кассир хатын тәрәзәдән карады. Гражданка, не булды сезгә? Бер ни дә. Минем әнием. Настя капылгына борылды да тиз-тиз генә атлап ишеккә юнәлде. Туктагыз. Кая киттегез? Башта ук шулай диләр аны. Сабыр итегез. Бер минут көтегез. Мин хәзер. Шул ук кичне Настя сәфәр чыкты. Вагон бик тә акрын кыймылдый кебек тоелды аңа. Шунлыкта исә поезд төнге урманнар аша зур тизлектә алга чаба. Тирә-якны ак томанга урый һәм кисәтүле тавыш белән озын-озын итеп кычкырта иде. Тихон почтага килде. Почта хезмәткәре Василий белән нидер пышылдашты. Аңардан телеграф бланкы алды. Аны әйләндерә-әйләндерә карап торды да, җиңе белән мыекларын сөртә-сөртә, кәкре-бөкре хәрефләр белән бланкка озак итеп нидер язарга кереште. Аннан соң кагазны сак кына бөкләп, бүрегенә яшерде һәм Катерина Петровналарга юл тотты. Катерина Петровна менә 10-нчы көн инде урын җир өстеннән кузгала алмый ята. Бер җире дә авыртмый аның. Әмма хуштан яздырылык хәлсезлек
Күкрәкне, башны, аякларына баса, суларга ирек бирми тинтерәтә. Өй пишмакларына иртә таңнан ук ноябрь караңгысы төшсә дә бүлмәдә җылы, чөнки Манюшка иртә кичмишкә яга. Күңелле ялкын телләре өй бүрәнәләрен яктыртканда, Катерина Петровна җиңел сулап куя. Ут яктысыннан бүлмәгә ям кирип китә, һәм Настя өйдә булган вакытлардагы җынаклык кире кайта сыман. Катерина Петровна күзләрен йома, энҗедәй бер бөртек күз яше, бердән бер күз яше, шига буйлап тәгәрәп, аның шал чәчләре арасына кіріп югала. Менә Тихон килде. Ул йөткергәләде, бераз таптанып торды. Бик дулкынлана иде күрәсең. Нәрсә бар, Тиша? Biraz суытып ебәрде Катерина Петровна. Тиздән кар төшәр инде. Әйдә төшсен, бик яхшы булыр. Юлларны катырып җибәрер, шулай бит. Аңар да кайтырга җиңелрәк булыр. Кемгә? Анастасия Семеновнаға булмыйча. Кемгә булсын тагын? Аңа булмыйча, кемгә булсын? Менә телеграмма сезгә ул Кызылстан. Үзең укы. Әби укый алмый инде. Аның күзләре начарланган. Көтегез, юлга чыктым. Сезне мәңгегә яратучы һәм хөрмәт итүче кызыгыз Настя. Кирәкми, Тиша. Кирәкми, сөеклем. Ходай үзе ярлыкасын, яхшы сүзен, татлы телең өчен рәхмәт, Тиша. Катерина Петровна авырлык белән стенага борылды, аннан соң йокыга киткәндәй булды. Көтеп алмады шул мескенгә. Кайгылары күтәрә алмаслык. Азаплары әйтеп бетергесез авыр булды шулар. Бигрәк көткән иде шул. Бигрәк салынган иде. Күзегел тәрәзәдә иде мескенкәйнең. Настя Заборьега әнисен җирләгәннән соң 2 көн узгач кына кайтты. Аны бары тик Катерина Петровнаның инде күптәннән, бик күптәннән тереклек сүнгән шикелле тыелган салкын караңгы бүлмәсе һәм туфрагы кәс-кәс булып туңган зияраттагы яңа кабер калкулыгы гына каршылады. Әнисе бүлмәсендә Настя көне буена тәрәзәләр артындагы булганчык һәм авыр таң зәңгәрләнеп беленгәнче бер өзлексез елады да елады. Беркем күрмәсен, беркем бер нәрсә турында да сорашмасын өчен Настя Заборьедан яшеренеп ашап сагына китте. Төзәтә алмаслык зур хатадан да,
Bütün барлыгын баскан котышкыш авырлыктан да әнисе Катерина Петровнадан башка һич кем коткара алмас сыман тоелды аңа. Сез рус язучысы Константин Паустовскийның «Телеграмма» дигән хикәясе буенча эшләнгән радио тамаша тыңладыгыз. Җәүдәт Дарзаман инсценировкасы. Радио тамашада катнаштылар алып баручы Шәүкәт Биктимер, Катерина Петровна Гаухар Камалова, Настя Дания Нурлы, Тихон күрше карты Фуат Халитов, Тимофеев Равил Шарафи, Першин Ринат Таҗетдин, карт рәссам Илшат Ямагулов, Маняша Найля Ибрахимова, кассирша Галимә Ибрахимова. Тапшыруның тавыш операторы Сания Хамматова, режиссеры Әминә Шаһи Әхмәтова, мөхәррире Рөстәм Акъегет.